Рәсей Федерацияһы кануниятенә ингән кайһы бер өстәмәләр, үҙгәрештәр тураһында халыкка мәгълүмат еткерергә итеп, бездә кунакта Рәсәй Дәүләт Думаһы депутаты Зариф Байгускаров. Хәйрле иртә, Зариф Закирулов. Хәйрле иртә, студияла күребезгә шатбыз. Һез Дәүләт Думаһы депутаты һәм ошо экология комитетында эшләйсез, һәм нинди үзгәрештәр бар? Без моны ел әйләнәһендә күп закондар карайбыз. Аларның әлбәттә төп өлеше шул экология мәсьәләсенә бәйләнгән. Безнең бит менә республикага хас битендә бар негатив хәлдәр, шулар буенча мин күбрәк сыгыш яһайм, шулар буенча законда алып барам. Уларның бит менә берәһе безнең битендә барыбер республикада теге бай безнең кадан балатларга шуга берничә закон проекты мин тәкъдим иткәнем. Мин уже 5 еллык тәкъдим иткәнем битне закон проекты. Ул да булһа менә безнең битендә законны рәвештә тапкан өчен кадан балатларда уларга барыбер теге наказание бик әз. Шул ук битендә караганда ул 2000 ярымдан башкарып китә штраф. Ул бит көненә битләр күпме табар, күпме битне зыян килә табигатькә. Ул битендә меңәр 100,000 һумга кеп сыга. Шуга улар штраф түләре битен тагын да кадалар. Шуның буенча безнең федераль ведомстволардан улар килешмәләр әйтләрне ул нык штрафлар буласак дип, шуга шул эш алып барылды. Менә яңарак кына безнең табигать саклау министры менән Рәсәйдән сорашу булды. Думаһында шунда мин тагын да бер шофра бирдем. Менә шул мәсьәләне күтәреп чыктым. Әйттем инде безгә законга үзгәрештәр кирәк дип. Инәт кодексына дип. Чөнки безнең теге наказание бик әтеп. Ул әйтте инде бөтә алдында депутатларына мин һеҙҙең шул һорау менән һәр вакыт күтәрәһегеҙ, мин ишетеп торам, күреп торам дине. Игътибар үтәгәндә һәр вакыт. Һеҙҙең башлауығыҙ менән мин килешәм дине һәм әйҙәгеҙ мин һеҙҙе тегән итеп законығыҙҙы хуплайым дине, әйтеп бергә шәбәшәйек дип әйтте. Шуға шул мин уйлайым менә көҙ көне беҙ законды ҡарабыҙ дип өмөттәм инде һәм беҙҙең яза дурак буласаҡ дип. Тағын да бер мәсьәлә бит, безнең улар республикага хас, бөтә Рәсәйгә хас. Ул да булһа менә алар битендә лицензия алалар да, лицензия алгас битендә балыктарда битен табалар да, һәм рекультивация эшләмәйҙәр. Ул закон буенча рекультивация эшләргә тиеш мотлаҡ рәвештә. Улар битендә или банкротство баралар, или битендә аларга берәмәлә булмай. Шуның өчен мин тәҡдимем минең ул күптәнге дурман булып булышам. Менә лицензия алган вакытта чтобы уларга булһын дип бер фонд эшләргә дип. Менә шул фондка мисал өчен проект буенча билдәле бит, инде теге объем эш барасак. Бер мисал өчен 5 миллион акча күчерелә. Шуннан битне эшләр беткәс, рекультивация эшләмәһә, шул акча барга тиеш рекультивация эшләргә. Әгәр дә эшләйкән акчаны кире ала. Һәм икенче вариант минең тәкъдим иткән ул да булһа, менә банковский гарантия страховкаларга дип. Әгәр дә ул теге предприятие битендә рекультивация эшләмәһә, ул вакытта шул банк акча бүлеп, шул рекультивация эшләргә тиеш дип уйлыйм инде. Чөнки улай булһа, безнең гарантия буласак, что ул безнең ердәребез теге каданы ташып киткән теге хунан теге актарлы бомбежканы һәм ятмасак битендә рекультивация ул эшләргә алар бөтәһе тиешле. Онда битендә алар кире күмеп, карайыр халып, агас тора тиештәр. Но бездә кытанышкашы ундайлар күп эшләмәйдәр, шуга безнең ердәрдә битендә бит булып ята. Шуга халыктың да әйткән дөрес, чөнки ул битендә мәсьәләләрдә битендә актарып ята. Ул битендә мал көтәргә куркыныз. Шундай менә әйтеп бар, мин уйлыйм да алар эшләп тагын да бер инициатива ул безнең республиканың комиссиясында караган, онда безнең республиканың башлыгына тәкъдим иткәне, бәлки пока эшләргә дип теге поэтапный рекультивация. Ну поэтап ничек була ул теге менә улар бит алганнар лицензия, шул менә бу жердә кадыларда битендә ике сорынга күчтеләр битнәргә якында. Монда бит улар барыбер шәдиштәр бөтә бер, например, лицензия алган 10 елдан гына битне. 10 елда көтмәенсә, монда битләр икән, шуп сразу теге эшләп куярга рекультивация дип шурында дип. Законда ул каралмаган. Беренче тапкыр минең сорашу булды Мәскәүдә шул руководитель Роснедерман, Евгений Атышман, утырып һөйләштек, уның бөтәһендә сакырып, шунда әлеге вакытта ул безнең белән килеште. Әлеге вакытта шул приказларга табигать саклау министрының приказлары менән, Роспотребнадзор приказлары менән, Роснедерман приказлары менән үзгәрештәр кертү бара. Чтобы аларга теге лицензияларга инде, что поэтапный рекультивация эшләп барырга дип, табигать саклау буенча дип. Ну, мин дә уйлыйм инде, ул эшләрдә без көзгәрәк бетеребез дип. Зариф Закирулов, менә бик хуп, мыслапта бик кирәкле эш менән шөгыльләнәһегез һәм ошо һөйләшүләрдән һуң предприятиелар эшләрдә башланымы әле?
Ниндидер Ыңғайға келелерме? Аңға келелер, мына біздің бетінде шул табиғат тақлау бойынша комиссия шәп келе, ол комиссиялар бетіне қарала. Байтақ үліші олардың әткендер тыңлайдар. Һәм мына шул рекультивация эше бойынша бәлкім теге қайсақта бетінде эшемәләр бетінде лицензия тартып алу бойынша эштәр алып барыла. Һәм біздің республикалық актив алып барыла. Ол әлбәттә біздің бетінде ул йөҙәр йыллап битендә ул казгандар, эшләгәндәр, 10 еллык алган лицензияларда хәзер битендә бетерүе анһаткан түгел. Шулай булһалана безнең бит килешү булды Роснедромнан. Шул килешү республика арасында, шул килешү буенча безнең былтырдан алып 30 елга хәтлем бөтенләй лицензия бирү тыелды республикала. Ул бөтенләй түгел, ә менә безнең Баймак районында, Учалы районында, Белорет районында, Хайбула районында лицензия бөтенләй юк. Элекке булгандары гына әлегә теге эшәпкәлләр, уларның да битендә байтак өлешеннән кире тартып алынды. Һәм әлбәттә иң төп әлеге бурыс менә шул рекультивация эше битендә. Шуның өчен менә шул комиссиялар каралды битендә. Күптәре үзләре риза булдылар эшләргә рекультивация. Кайлар әлбәттә касып бирәләр. Улар буенча менә шул судка гариза биреп, безнең Роспотребнадзор булыша, уларда теге мәҗбүри рәвештә рекультивация каравында. Чөнки улар эшләгәндәр, но закон буенча эшләгәндәр, законда булмагандар һәм табигатьтә булмагандар. Әйе. Әбнә юла буенча һәд Баймак районы Талкас күлендә экологик акциялар оештыраһыгыз бит инде. Нисегрәк үтә ул акциялар һәм ниндәй һөҗүмтәләр бирә? Менә минең белүемчә, киләһе менә очрашу 10 августка тәгаенләнгән. Әйе, без менә 2021 елдан башлап Талкас күлендә бит инде шу экологик өмет үткәрәбез. Субботник була инде. Без 21 елда безнең анда булды 35 кеше елганы. 22 елда 60 кеше булды, ә былтыр безнең 150 кеше йыелды. Һәм без былтыр 140-90 ашык кыйдык. Кый әлбәттә күп, без бит еще үдебезгә йыймайбыз, Талкастан күле буйлап уратып йөреп. Сакрал бит вазларда, улар һавасында да без кыйдар заллар, һавасында нык кый күп, шуларда без йыйып бергә утырып, һөйләшеп, шул эколог буенча эштә шәп куябыз инде. 10 августта ошо суббота була сәгать 13-тә көндезге 1-дә була инде. Без тагын йылабыз анда. Теләүчләр булһа рәхим итегез. Әгәр дә теләүче булһа рәхим итегез, чөнки Талкасга тиешбез. Ни өчен Талкаста без анда эшләр алып барабыз? Чөнки һуңгы менә бер 10 еллыкта без Талкасыбыз елдан ел хайга бара. Һәм моны аламык баса, үлән баса битендә. Үлән баска сол барабыр ялап халыкка эленә башана. Шуга мин беренче тапкыр үткәрдем кәңәшмә безнең республикала. Онда сакырдык битендә безнең теге Роспотребнадзорны, Росрыбаловстаның федераль комитетынан, алар Мәскәүдән килделәр, сакырдым. Улар мен һорау бирдем инде. Менә безнең Талкас күле шу әйтеп хайга бара. Әйдәгез бергәләшеп эшләргә дип бит. Нимә эшләргә кирәк дип. Оның буенча Мәсәгъ ханым Думаһандала әлеге вакытта безнең план эшләнек, план буенча карар кабул иттек. Шуның буенча менә быел тикшерү башлап Талкас күлен теге сәбәбен белә буенча. Ни өчен шулай бара ул? Һәм икенче һорау, нимә эшләргә кирәк Талкас күлен һаклап калыр өчен? Әлеге менә көндә безнең килешү төзелеп ята, килешү буенча безнең теге галимдар эшләсәкләрендә анда барып тикшереп, һәм икенче елга пландан тыш алар менә хәлберләрне Росрыбаловстаннан безнең акасы бар икән механизмда шундай бездә Россиядә алар бик кирәк, бит тарта уйлабыз Талкас күлен. Теге бит тулы тадартып, янда тагында балык ебәреп, талартыга дип шундай ният бар инде. Чөнки унда теге теләһендә балык ебәреп булмай, анда галимдар карап, нинди балык ебәрһәң, алар яшәсәк, нинди балык ебәрһәк, аларның файдаһы булса. Шундай гына эшләрдә алып барга уйлайбыз, чөнки Талкасыбызды һаклап калырга тиеш бит беләм. Ниятегез изге республикабызда тагыла башка күлдәрдә күп, күлдәргә байбыз Аллага шөкер. Башка күлдәрдә шу таларту буенча эшләр алып барылга планлаштырып бар. Мәсәлән, Асылы күлдең яры үткән елда барганда һадлык ине. Асыл күл буенча Эснептау туры бик һадга әйләнеп бара. Моның акасы ни сәбәбе бар? Менә шул Талкас күлендә, Асыл күлендә сәбәбе ни дип урманда кыркуу акасы. Элек уның бит Талкас күлендә ситендә, Асыл күл ситендә урман булган. Галәдәргә әйтә буенча шул урманны кырыккас, ул барыбер теге нигә насар тәэсир итә. Шуга әле менә бит Талкаста бит 20 апрельдә барып 200 төп карага шадыттык инде. Бәкәтләп куйдык төньягында.
Һәм Аслы күлдә шуны вакытта белән башланак. Әлеге вакытта Аслы күлдә безнең галимнәр эште башланалар. Теге сәбәбен белә буенча һәм нимә эшә кирәк икән. Чөнки шундый эш алып барыла Аслы күл буенча ла, әле моны контакты да бар ул. Контакты беткәс битендә шуны тикшереп, карап, Аслы күлдә теге тоже нимә эшә кирәк. Бәлки тоже тартыга кирәктер. Бәлки анда моны якын тәрләге битен басуларда ситкә күсәрә кирәктер. Шундый да безнең әле тәкъдимнәр бар. Шуның өчен Аслы күл менә булышабыз, унтырлар тоже һиләшеп булды. Әмма шул Аслы күл һәм Талкатта без эшләрен бетһәк, бөтен күлләргә күсәргә дигән ниятебез бар инде. Шундый дип кешәм. Зариф Закир улы, менә ошарала көсенә ингән тагын ниндәй закон үзгәрешләр турында халык белергә тиеш? Ну, безнең республикала тоже хас күренеш, ул безгә түгел бит Рәсәйдә. Менә безнең битендә барыбер химик заводтар бар, төрле заводтар бар. Алар битендә безнең һавага битендә мәсәлән мәтләр ташлайлар. Безнең менә Салават калаһыннан, Стәтамак калаһыннан, Ишембай калаһында шунда миңа мөрәҗәгатьләр бар. Шуның буенча без закон кабул иттек. Ул законга безнең беренче ел үтте инде. Без ул законның көченә керүдә сикләттек, чөнки уның өчен теге аларга кирәк бит шундый кыйбатлы оборудование. Ул закон көченә керә беренче гыйнвардан 2023 елдан. Әгәр дә алар яңа оборудование куеп теге шунда кешегә насар йогын тәһмәтләрдә алу буенча эштә бармагандар икән, уларга зур штрафтар буласак. Әлеге вакытта алар шунда рөхсәт иткәндә комплекс экологик решение дип атала. Комплекс экологик дигән инде рөхсәт. Уны алмаһалар, алар штрафтарын да булса һәм алар алмасактар. Шунда эштә әле алып барабыз бергәләшеп. Мин үзем шул һәр предприятиемә һөйләшеп чыктым. Документларны бирегез дип, чөнки документлар бирмәләр, алар уже беренче көннәрдән алмасактар. Минем карамакка ул безнең табигать эшендә иң мөһиме кешесен аның файдаһыдыр буласак. Әлбәттә, әлбәттә. Бына әсәлек капиталын тотыну турында ла үзгәрешләр бар. Безнең бына карап утыручы яшь әйтергә нинди кәңәшләрегез булыр? Яшь капитал буенча әлбәттә без аны бит ел һаен күбәйтеп барабыз. Шулай булган. Шулай булган бит барыбер негатив ниләр бар. Менә безгә әйтүләр буенча теге Аксана битендә, чтобы теге кулаксыга әйләнер буенча, авылдан битне бер иске генә өйдә алып та эшләгәннәре бар дип белгәннәр. Шуга без аны тикшереп токтата, аслында шундый хәлләр яшәп тора. Бездә республикада бик еш түгел, ул бетелә баралар. Мөселкәдә бик ештар. Шуга безнең һәр законда моны язып куйдык. Әгәр дә балага өй аларга үлдәр икән капиталына, шуны кушып безнең специаль комиссия буласак, ул комиссияга тикшерәсәк, ул өй яшәргә яраклымы, юкмы ул? Анда бала яшәй аламы, юкмы? Тиешле шарттар бармы? Бармы икән? Әгәр шарттар булган хәлдә генә ул өйдә аларга мөмкин булса специаль капиталны кушып. Әгәр дә өй ондай торыш хәлнәсәр икән, анда яшәп булмай икән, ул вакытта комиссия рөхсәт бирмәячәк. Минем карамакка шулай булһа, ул теге балалар файдаға күбрәк була бит инде. Балаларга яшәгән уңайлы булсак бит, һәм балалар антыга теге фатирда торып калмайса тагын була ул. Шундай тоже безнең үтәштә булсак, һәм тагын да моны була битендә әсәр капиталлап калган була дурсымы түгел. Кеше битеннән ала алмасын, канда битен бар да перечень нимә өчен алырга мөмкин. Но без язып куйдык инде, әгәр дә сумма зур калмаган булһа, ул атасын әсәйдең гариза буенча алар аларга хукуклары бар дип тора. Онда да тоже күптәр икән. Аңлашылды. Бына нинди үзгәрештәр халык белергә тиеш һәм рәхмәт әңгәмә өчен халык мәнфәгатенә эшләп, экологик акциялар үткәреп һәм бына безнең табигатькә зур файда килтереп эшләүегез өчен зур рәхмәт. Студияла кунакта Рәсәй Дәүләт Думаһы депутаты Зариф Байгускаров булды. Уңышлы көн һеҙгә. Рәхмәт, өмәгә көтеп калам. Хөрмәтле ошашлар, БСТ каналында сәлам программаһы үтешен дәвам итә. Беренче минуттан студияла һеҙҙе коллегалар сәләмләр. Барығыҙға ла йәнә берҙе хәйерле иртә тибеҙ.